Мәшһүр режиссер, драма актеры, педагог һәм җәмәгать эшлеклесе Марсель Сәлимҗанов 1934 елның 7 ноябрендә Казанда ТССРның халык артистлары Хаким Сәлимҗанов һәм Галия Нигъматуллина гаиләсендә туа. Мәктәпне тәмамлаганнан соң Казан университетының юридик факультетына укырга керә һәм аны тәмамларга 1 ел калгач Луначарский исемендәге театр сәнгате институтына күчә. 1962 елда институтны тәмамлаганнан соң Казан яшь тамашачылар театрында режиссер һәм сәнгать җитәкчесе булып эшли. 1966 елдан аның язмышы аерылгысыз рәвештә Татар академия театры белән бәйләнә. Гомеренең соңгы көннәренәчә аның баш режиссеры була. 1966-2002 еллар Камал театры тарихында Марсель Сәлимҗанов дәвре буларак истәлекле. Аның сәхнәсендә 100дән артык исемдә спектакль куеп, баш режиссер Татар театрының заманча драматургиягә нигезләнгән какшамас базасын булдыра. Татар драматурглары әсәрләреннән тыш дөнья классикасы үрнәкләренә дә мөрәҗәгать итеп, ул даими рәвештә репертуарны байыта һәм камилләштерә бара. Аның шур үзенчәлекләрен ничкә сиземләве, метафорик шартлылык белән тормышчанлыкның үрелеше, образларын тирән психологик чагылышы нәтиҗәсендә спектакльләрдә тормыш фәлсәфәсенең төп чыганаклары ачыла. Марсель Сәлимҗанов җитәкчелегендә коллектив татар театры традицияләрен яңа яссылыкта үстерүгә юнәлеш ала. Тамашачының мәхәббәтен яулаган спектакльләр арасында Әлдермештән Әлмәндәр аерым урын били. Аны сәхнәгә куйган өчен 1979 елда Марсель Сәлимҗанов РСФСРның Константин Станиславский исемендәге дәүләт бүлегенә лаек була. Спектакль Совет телевидениесе тарихында беренче тапкыр 1984 елда СССР үзәк телевидениесенең беренче каналы аша күрсәтелә. Шул рәвешчә Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының һәм аның баш режиссеры Марсель Сәлимҗановның казанышы гомум союз дәрәҗәсендә таныла. Марсель Сәлимҗанов татар театр сәнгате үсешенә талантлы педагог буларак та зур өлеш кертә. Ул Казан театр училищесында, Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институтында укыта. Театрда эше тыгыз булуга карамастан, театр өчен яшь кадрлар әзерләүгә, аларның сәхнә осталыгын үстерүгә көчен һәм вакытын кызганмый. Марсель Сәлимҗанов киң кылачлы җәмәгать эше алып бара. 1997 елдан ул Россия Федерациясе президенты каршындагы әдәбият һәм сәнгать өлкәсендә дәүләт бүләкләре комиссиясе әгъзасы булып тора. Төрле театр җәмгыятьләренең рәисе, җитәкчесе вазифаларын башкара. Марсель Сәлимҗановның театр сәнгате өлкәсендәге һәм күп кырлы эшчәнлеге югары бәяләнә. Ул ТССР һәм РСФСРның атказанган сәнгать эшлеклесе, РСФСР һәм СССРның халык артисты исемнәренә, Татарстан Фәннәр академиясе академиге дәрәҗәсенә, ТССРның Габдулла Тукай исемендәге, РСФСРның Константин Станиславский исемендәге дәүләт бүләкләренә, Россия Федерациясе театр эшлекләре берлегенең алтын битлек милли бүләгенә лаек була. Дуслык ордены белән бүләкләнә. Төрле дәрәҗәләргә ирешеп, ил күләмендә абруйлы мәдәният эшлеклесе буларак танылса да, Марсель Сәлимҗанов чиста күңелле, кайгыртучан, җыр табигатьле кешелекле шәхес булып кала. Хезмәттәшләренең уңышларына ихлас куана. Сәхнә остасымы ул, әллә вахтёрмы? Һәр кайсына карата кайгыртулы мөнәсәбәттә була. Атаклы драматург Татарстанның халык язучысы Туфан Миңнуллин хатирәләрендә аның хакында Марсельдә лидерлык сәләте көчле иде. Ул мине үз дәрәҗәсенә күтәрде, гаять тыйнак иде, әмма һәр вакыт үз фикере булды дип искә ала. Марсель Сәлимҗанов 2002 елның 26 мартында вафат була. Җәсәде Казанның татар бистәсе зиратында җирләнә. Аның исеме Казандагы бер урамга һәм актерлар йортына бирелә. Галиәскәр Камал исемендәге
Татар Дәүләт Академия театры фойесында бронза бюсты актерлар йортына истәлекле тақта қойыла. 2014 елда Марсель Салимжанов исемендәге республика бүләге булдырыла. Марсель Салимжанов татар театрын Россия һәм дөнья күләм дәрәҗәгә күтәрә.